Безнең татар малае бит ул, безнеке ич ул дип әйтә торган итеп, шундый итеп эшләргә, яшәргә. Өлкәнәйгән сайын татарлык үсәме, әллә эштә каламы? Теге әле мин әйтә алмыйм, миңа бит әле 30 яшь кына туры килә, тулып килә. Ләкин мин 30 яшь 8 июльдә туа миңа, тула. Тиздән юбилей. Татарлык ул бездә, ишебездә, аны бер кая куеп булмый, куймаска да кирәк. Без үзебезнең милләтебез өчен, саклап калу өчен телебезне. Мин татарча сөйләшәм. Мин иң беренче килеп керүгә, нинди ил, нинди дөнья, ул Төркиямы, Египетме ул? Мин исәпмесез, хәлләр ничек дип башлыйм да, шуннан соң аңламаса инде берәр урта телне эзли башлыйм. Чөнки миңа урыс дип карарга тиеш түгелләр. Чөнки безнең татарлыгыбыз бездә булырга тиеш. Без ничек кенә әйтсәк тә, җәмгыять урыннарында, транспортларында, кибетләрдә бүген көндә бөтен кеше ватып сындырып урысча сөйләшергә тырыша дип, ләкин мин әйтерим, мин Казанга килгәндә, әле мин Казанга кунак булып йөргәндә 99 еллар белән чагыштырсам, бүген көндә безнең татар теле, татар мәдәнияте, татар сәнгате, гомумән татар иле гөрләп чәчәк атып алга барышын сизәм мин. Сабантуйларда кайларда булды? Һәм есте калган укытылып меңгәр булдымы, әллә инде башкасы? Сабантуйларда булдым. Яшел Үзәндә булдым. Нижекамский районында бер авылда булдым. Бик матур сабантуй иде. Әнә Сәхәт исемле бер кеше чакырды мине, үзенең авылда сабантуй эшләде ул. Менә минем андый сабантуй күргән юк, күптән. Менә син җырларга чыгасың дәйме? Син утырган бөтен кешене күрәсең. Кичкенә генә тау каршында шундый бер ничә метр диаметр микән ул, бер 10 метр диаметрлы менә шундый мәйдан, бөтен кеше күренә, шунда көрәше дә бар, шунда җыры да бар. Менә элек ничек авылларда булган бит әле. Бик шундый рәхәтләнеп ялтып кайттым ул сабантуйдан. Мингәрдә кичкә кердем, шуны гына әйтәсе килә, Мингәрдә берни телефон да тотмый. Менә анда бит инде барбер оештыручылар 2 елга кемәкмеши алып баручы ведущий теге мобильный компанияларга әйтеп, Мингәрнең тау өстенә берәр антенна куйсалар, менә андый ни булмасы, конечно, канитель булмасы. Кыенлык булмасы. Аны аңларга кирәк, ул агымда башыннан башларга кирәк. Менә сәгать 4тә башлана ул, сәгать 3тә шунда булырга кирәк. Әгәр шул тирәдә башлап йөри башласа, бәлкем ахырга уже Мингәр сабантуй яхшы булды дип. Инде кызып биткән вакытына килеп керүдән керсәң, анда андый мәгънәсе юк. Нәрсә сөендерә, әти миңа язып бирде тагын бер яңа җыр. Ул җыр керде. Әйе. Чөнки Кыр казлары дигән җыр ул минем әтием язган җыр. Эзләмәсен кабат очрашулар аны язган җыры булды. Һәм менә әйе. Яшь вакыттан ук язган инде ул. Ләкин мин аның җыры белән чыктым дөньяга. Әйе, бик сөендерде миңа да даже энекәшемә дә язып бирде бер җыр, һәм ул җыр белән ул рәсем чыкты, Тулганай дигән аның җыры белән. Булмады бер вакытта да минем менә өйдән чыгып киткәнем юк, бисмилласыз. Сәхнәгә чыкканым юк, бисмилласыз. Һәм үлем дин һәр кешенең үз күңелендә, йөрәгендә булырга тиеш дип. Чөнки аннан ләкин пафос ясап, аннан реклама ясап, мин менә шундый, мин акыллы, менә мин сакал үстерәм дә сезгә һәр акыл өйрәтәм, каяндыр укыдым да, менә шулай булган, булай булган дип хәзер киттичә тенденция, мода. Теге менә сез дөрес яшәмисез дип. Дөрес яшәгәнбезме, юкмы икән, Аллаһ Таала үзе тегендә бараш әйтерме? Ләкин һәр кешенең күңелендә Аллаһ Таала булып, ул күбрәк изге эшләр кылырга ниятләп йөрсә, мин уйлавымча, ул кеше дөрес яшидер дип. Йолдызлык шире булдымы синдә? Булды. Миндә йолдызлык шире булды. Арча педагогия коллеҗында укыганда, ничектер 9 классны бетереп килдем дә, инде эләктем Арча егетләр ансамблендә чыгыш ясый башладык. Казаннарда зур-зур сәхнәләрдә безгә Петколледжда зур урыннар алган өчен поблажкалар ясый башладылар. Каядыр нәрсәдер килеп чыга башлады. Менә шулай дип чыгып китә башлаган безнең остазыбыз Марсель абый мәрхүм, урыны җмакта булсын, Файз Рахманов. Менә шулай дип чоп итеп бер башка бирде дә, менә шул җиргә килеп ничек килеп утырдык, шуннан бирле җирдәбез, Аллаһка шөкер. Шуңа күрә җирем сөйми безнең турында йолдыз дип әйтсәләр, минем турында шәхсән. Артистлар мәсәлән ничектер сөйләшеп, менә шушы бәйдән дә түбәнгә килмибез, эшләмибез дигән сүз булса, ул бит инде урынына карап булырга тиеш. Мәсәлән, каядыр бушка да җырлыйбыз. Каядыр үзебез дә акча түләп җырлыйбыз. Хәйрия концертында әлбәттә шын күңелдән рәхәтләнеп хәйрия концертында мин чыгыш ясадым. Апаң анда 80 яшь. Шундый үлеп ярата синең анда неңне, иҗатыңны. Безнең бит әле менталитеттәге шундыйрак, бездә бит әле теге ак
Бүгінгі күнде Аллаға шүкір акча гына беренче урында түгел, бездә кешелеклелек теге шундый отношение бар. Шуңа күрә тегендә шоу-бизнес анда инде только ике як анда заинтересованная сторона и ике як. Кем эшли, кем күпме алачак. Бездә инде бар инде ул. Без шулай яхшылыклар белән куллана белүче теге грамотный кешеләр бар инде. Әйдә инде менә ул теге бездә күтәрелеп килгән вакытларда әйдә мин синең булышам, әле мин сине нитәм дип теге шулай алдалай үгетли җырлаткан вакытлар булды инде. Ләкин тәҗрибә кирәк. Бүтән нәрсә өчен үтсәң бер әсәсе яңа. Соңнан аңлый башлыйсың инде. Мәсәлән, уже әгәр популярностьна карап ниндидер бәя куярга. Син куясың бәя, син ул бәягә алалар икән. Димәк, нормаль эшлисең инде, алмыйлар икән, уйлыйсың инде. Или эшкә урнашырга кирәк, или бәяң төшерергә кирәк. Уңышлары нәрсәләр ул? Безнең тренинг нәрсә булды? Кичкенә вакыттан кулыңга сәрәк бирәләр иде, көрәк. Әнә эшлә. Безне физик тәрбия белән тәрбияләделәр, психологияны шуны хәтле ныгыттылар. Шуңа күрә без бернинди эштән курыкмыйбыз. Курыкмаска кирәк. Уңышның сире шунда дип, курыкмаска кирәк. Тәвәккәллек. Курыкма, әзгенә наглость дип әйтәбез. Кирәк ул. Чөнки татарның матур сүзе бар, ятып калганча атып калырга кирәк ди. Менә шуның аңларга кирәк. Бер кеше дә ике тапкыр яшәмый. Яшьлектә ике тапкыр бирелми. Теге әйткән сүзем хәтерлим, бик абруйлы бер крупный бизнесменның безнең татар җегете 30 яшына хәтле өйләнмәсә, ул бер вакытта да өйләнми, 40 яшына хәтле акчасы булмаса, аның бер вакытта да акчасы булмый дигән сүзе бар аның. Бу сүзләрдә теге дөрестлек тә бар бу фикердә. Шуңа күрә яшь ни вакытта эшләп калырга кирәк. Аннары инде ул бик авыр бирелә. Кызганычка каршы бүгенге көндә теге мин үземне бик тырыш шундый ни кеше дип әйтмәсем. Әгәр дә минем тагын да 99%-ка тырышлыгымны арттырсам, мин әллә инде может зур кешеләр булган булыр инде. Ләкин кызганычка каршы әле җитеп бетми. Шуңа күрә дисциплина җитми дә инде. Музыка, җырчы, теге сәнгать кешеләре әзрәк шундыйрак була инде ул. Аларны этеп торучы бер кеше кирәк. Шуңа күрә менә ул кеше минем тормыш иптәшем. Иратлар кычкырсалар да, әйтсәләр дә без үзебез шулай тегеләй булай менә шул хәтле эшләдем. Ләкин артыңда әйбәт трек булмаса, тыл булмаса дип әйтәбез инде. Ул берсен эшләп булмаса. Шуңа күрә мин бик рәхмәтлемен үземнең тормыш иптәшемә һәм гаиләмә. Алар минем төп терәк бүгенге көндә.